Hünerler көп дөньяла, ашнақсы аш пешере, бақсасы гөліктере, дегенсе күлдәктеге. Табип кеше давалай, экономист ақсаханай, оқытусы бар тағыла, ул мәктәптә белем бире. Укырга, язырга, туган телде белерге, табигатьте туган ерде яратырга, кешеләрде аңларга, кешелекле булырга, шуның өчен мәктәп һинең менән бергә. Мин бит как бал корты, һин минең балым. Йыһанга усырбыз, диңгездә йөзербез. Укытусы, ул белем бирүсе, хәрефләр танытусы, яктыга әйдәүсе. Бал корты, мин бал корты, балым һин минең, балым һин минең, яраткан һин балым. Укытусы, ул белем бирүсе, хәрефләр танытусы, яктыга әйдәүсе. Бал корты, мин бал корты, балым һин минең, балым һин минең, яраткан һин балым. Бала булһаң да, үсеп итһәң дә, кәрәк туктамай алга атларга. Ленин бабай да юкка әйтмәгән бит, укырга һәм тагы укырга. Шул ук һүзләрдә әйткән Акмулла, иң тәүдә кәрәк безгә укырга. Шуны онытмаек бер вакытта, мәңгелек дан укытучыларга. Мин бит как бал корты, һин минең балым. Йыһанга усырбыз, диңгездә йөзербез. Укытусы, ул белем бирүсе, хәрефләр танытусы,